Җәйнең соңгы көннәрендә атна яңалыклары белән мин Гөлназ Гайни, исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп яңалыклары. Янәдән парт артына Алабуга мәктәпләре 1 сентябрьдә ничек эшли башлаячак. Бу атнада Алабуга янында күпләп сату бүлү үзәгенең рәсми ачылышы булды. Анда пятерочка кибетләренә китәсе товарлар сакланачак. Алабуганың иске өлешендә урнашкан Нур мәчетенең тантаналы ачылышы булды. 1 сентябрьдә мәктәпләрдә линейкалар булачак, ә менә аларның ничек һәм кайчан узачакларын һәр мәктәп мөмкинлекләренә карап үзе хәл итә. Бу турыда безнең телеканалга Алабуга районы башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Лилия Ягудина хәбәр итте. Менә яңа күп телле мәктәптә дә балаларны кабул итүгә әзерләнәләр. Быел бирегә 1-8 сыйныфта укучы балалар киләчәк. 1 сентября мы начинаем учебный Укучылар год. 1 сентябрьдә мәктәпкә киләчәк, үз кабинетларында белем алачаклар, класстан класска йөреп укымаячаклар. Линейкалар быел 1 сыйныф укучылары өчен генә булачак. Калган класслар үз кабинетларында сыйныф сәгатьләрен уздыра. Китапханәчеләр сыйныф җитәкчеләренә китаплар тарату белән мәшгуль. Бүгенге көндә фондта 30 меңнән артык китап исәпләнә. Мәктәпнең икенче башында ата-аналар балалар белән бергә яңа мәктәп формасын киеп карый. Биредә бар укучының киемнәре дә бердән булачак. Евгения Валиева да үзенең улы белән яңа мәктәпкә килгән. Дистанцион белем алу безгә җиңел бирелмәде, әмма аны ничек тә башкарып чыктык дип сөйли ул. Быел аның улы 6 сыйныфка бара икән. Сегодня мы пойдем на Җыелышта сыйныф җитәкчесе белән танышырга тиешбез әле. Мәктәптә укуны сагындык инде. Мәктәбе дә бик матур, якты. Быел шәһәр һәм район буенча 1 тапкыр парта артына 1274 бала утырачак. Ә мәктәпләргә барлыгы 9000 ярымнан артык укучы киләчәк. Яңа уку елы башлануын без барыбыз да зарыгып көтәбез. 1 сентябрь көнне линейкалар үткәрүгә бернинди каты тыюлар да юк. Һәм без бу көнне безнең балалар өчен бәйрәм көне булыр дип өметләнәбез. Һәрбер мәктәп үзе кабул итәчәк ничәнче класслар өчен ул линейка үткәрә. Беренче чиракта линейкалар 1, 9 һәм 11 класс балалары өчен узачаклар. Һәм бар линейкаларда урамда үтәргә тиеш. Балалар маска киергә тиеш түгел, аларны алып килгән ата-аналар барса маскадан булырга тиешләр. Лилия Ягудина сүзләренә караганда, һәр сыйныфка аерым уку кабинеты беркетеләчәк. Анда балалар белем алачак. Искәрмә махсус җиһазлар таләп итә торган дәресләр. Бу физкультура, рәсем, хезмәт, физика һәм химия. Гөлназ Гайни, Ринат Гениятов, атна яңалыклары. Гадәттәгечә, август ахырында шәһәр һәм районның бар мөгаллимнәре бергә җыелып зур киңәшмә уздырып ала. Быел әлеге чара Адымнар Алабуга мәктәбендә узды. Укытучылар киңәшмәсе 3 телдә – рус, татар һәм инглиз телләрендә полилингваль мәктәп гимны белән ачылды. Хәер, барлык докладчылар да диярлек бу 3 телне кулланып чыгыш ясады. Соңгы елларда районда 3 заманча балалар бакчасы төзелгән, берсе реконструкцияләнгән, 8 бинада капиталь ремонт ясалган. Бу район буенча мәктәпкәчә белем бирүне 82%-ны тәэмин итәргә мөмкинлек бирде. Бу турыда Алабуга районы мәгариф идарәсе җитәкчесе Ривал Зарипов сөйләде. Безнең уртак бурыч 2022 елга 3 яшькә кадәрге балалар өчен мәктәпкәчә белем бирүнең 100%-ны тәэмин итү диде ул. Быел төп мәктәпне 8519 сыйныф укучысы тәмамлаган, шуларның 100%-ы аттестат алды. 11 сыйныфны 390 кеше тәмамлаган. Ә менә бердәм дәүләт имтиханын 435 укучы тапшырган. Чөнки аларга узган елларда чыгарылыш сыйныф укучылары һәм Суворов училищесын тәмамлаучылар кушылган. Алабуга районында уку фәннәре буенча БДИның уртача баллы 66,32%-ны тәшкил иткән. Бу республика күрсәткечләреннән 2,33-кә югары. Республикадагы кебек үк бездә предметлар буенча минималь чикне узмаган укучылар саны арткан. 24 кеше. Барыннан да бигрәк химия һәм җәмәгать белеме буенча. Узган ел алар 11 булган. Хөрмәтле җитәкчеләр, мәктәпкәчә яшьтәге балаларны милли белем һәм тәрбия бирү буенча куелган сорау бик җаваплы рәвештә якын килергә кирәк. Бала чакта салынган милли хис шәхес булып формалашуда бик зур роль уйный. Шуңа күрә дә балалар бакчаларындагы милли белем һәм тәрбия бирү төркемнәрендә алып барыла торган эшчәнлеккә игътибарны арттырырга кирәклеген искәртеп үтәргә кирәк. Татарстан Республикасы дәүләт телләре һәм Татарстан Республикасы башка телләр турындагы нигезләмәгә таянып үткәрелә торган барлык мәдәни чаралар балалар бакчаларында, ата-аналар һәм балалар белән үткәрелә торган бәйрәмнәрдә ике дәүләт телен дә тигез кулланып каралган. Балалар бакчалары мөдирләре чараны үткәрү һәм аның бизәлеше турыдан-туры җаваплы булып торалар.
Мәктәп темасын дәвам итеп, белем бирү мөхите балаларга тел өйрәтүдә ярдәмгә килсен өчен нишләргә? Алабугада полилингваль белем бирү концепциясын тормышка ашыру буенча семинарлар циклы башланды. Күп телле яңа мәктәптә шундый беренче семинар узды. Барлык семинарларда полилингваль белем бирү концепциясын тормышка ашыруга багышланачак. Бу тема мәктәп педагоглары өчен дә, гомумән республика өчен дә яңа тема. Укытучылар алдында да зур бурыч тора. Укучылар өчен телне үстерү мөхитен булдыру. Мөгаллимнәр үз төркемнәре буенча бүлештеләр, анда үз тәкъдимнәрен яздылар, соңыннан үз эшләнмәләре, тәҗрибәләре белән уртаклаштылар. Безнең укытучылар алдында бик катлаулы биремнәр тора. Бит чөнки аларны күп телле мәктәптә эшләргә беркем дә әзерләмәгән. Алар ул методикаларга әлегә кадәр өйрәтелмәгән. Шуңа без бүген беренче семинарны үткәрәбез. Без аны башлыйбыз татар теле, инглиз теле, рус теле өйрәнер өчен ничек күп телле белем бирү өчен нинди мөхит булырга тиеш һәм ул мөхитне ничек тудырырга. Укытучылар безнең хәзер группаларга бүленеп, алар үзләренең тәкъдимнәрен әзерләргә таралыштылар. Аннан соң без җыелачакбыз, алар тәкъдимнәрен күрсәтәчәкләр. Безнең бүген экспертыбыз бар. Ул Алабуга мәктәбеннән Эльвира Фомина. Аларның инглиз телендә укыту тәҗрибәсе бик зур. Шуңа без аларны бүген безнең семинарда эксперт булырга чакырдык. Бу атнада Алабугага Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин эшлекле сәфәр белән килде. Ул Аллас коллективы белән очрашты, безнең ишегалды программасын тормышка ашыруга бәя бирде һәм яңа университет мәктәбен карады. Дорогие друзья, доброе утро, добрый день. Я с большим удовольствием принял эту программу посещения города Елабуги. Заводка һәм коллективка ярдәм итәргә илнең барлык заводлары кебек үк Аллазда искәрмә булмады. Шулай ук пандемияның йогынтысын тойды, ләкин эшен дәвам итте һәм коллективны саклап калды. Фәрит Мөхәммәтшин завод хезмәткәрләренең рухи торышын югары бәяләде. Ул аларны якынлашып килүче республика көне белән котлады һәм берничә сорауга җавап бирде. Фәрит Мөхәммәтшин билгеләп үткәнчә, заводтагы кебек проблемалар бөтен җирдә дә бар һәм республика хөкүмәте аларны оператив рәвештә хәл итәргә тырыша. Ул тагын бер кат завод коллективына рәхмәтен белдерде, кабат цехлар буйлап йөреп чыкты. Безнең ишегалды республика программасы буенча төзелеп килүче ишегалларын карады. Фәрит Мөхәммәтшин капиталь ремонт тәмамланган университет мәктәбендә дә булды. Аңа уку программасы, мәктәпнең өстенлекләре турында сөйләделәр һәм уку сыйныфларын күрсәттеләр. Дәүләт Советы рәисе башкарылган эшләрдән канәгать калды, шәһәр җитәкчелеге эшчәнлеген югары бәяләде һәм Алабуганың соңгы елда үзгәрүенә соклануын белдерде. Республика җитәкчелеге бүгенге көндә бик актив районнарда, шәһәрләрдә халык белән очрашып, эшләгән эшләргә нәтиҗә биреп, алдагы бурычларны карап, актив эшлиләр. Президенттан башлап, хөкүмәт әгъзалары, безнең депутатлар, Дәүләт Советы депутатлары. Бүген Елабугага килергә теләгем күптән бар иде. Планга керттек, менә бүген аралашып, халык белән очрашып, Елазда да булдык. Ишегалларын карап чыктык, халык белән очраштык, сөйләштек. Күзгә күренеп үзгәрә диләр. Рәхмәт диләр. Нигә дигәндә, менә яңа җитәкче булды бит инде. Яңа җитәкче барыбер яңасы бер кебек, яңача ниндидер, яңа дәрт белән, көч белән үзенең тырышлыгын күрсәтәсе килеп, республика ярдәме белән бергәләп күп кенә әйберләр эшләнгән. Урамнары матурайган, йортлар бизәлгән, асфальт салынып килә. Әйтик, мәктәпләр менә доклад буенча бу мәктәп директоры һәрбер мәктәп 1 сентябрьгә әзерлеген күрсәткән инде, әзерләнгәннәр. Минем уйлавым буенча менә бу коронавирус булсынмы, пандемия дип атыйбыз моны, тизрәк бу чирләрне котылып, үзебезнең республиканың үсешен, район шәһәрләребезне яңарту юлында эшләребезне арттырырга тиеш булабыз. Халык рәхмәтле, сораулар да бар. Сораулар, әйтик, тормышта алынган сораулар. Каяндыр күктән нәрсәдер сорамыйлар. Менә монда генә юл калганы, шуңарга асфальт салырга кирәк иде. Димәк, монда халык белән эшлиләр. Аралашалар, читләшмиләр. 1 миллиард сум инвестицияләр, майданы 17 мең квадрат метр,
269 эш урыны, 600 кибет, берничә дистә шәһәр һәм тәүлегенә 2000 тонна ярым товар сату. Бу Алабуга янындагы зур складның төп саннары. Бу атнада биредә күпләп сату бүлү үзәгенең рәсми ачылышы булды. Ул Татарстанның Камар ягы зонасы һәм якын тирә республикаларының пятерочка кибетләрен товар тәэмин итү өчен булдырылган. Складны ачу тантанасында Татарстан премьер-министры Алексей Песошин да булып китте. Склад үзәге халык кулланышы товарларын, азык-төлек продуктларын, шул исәптән тирән туңдырылган продуктларны, алкоголь продукциясен, тиз бузыла торган ашамлыкларны, махсус температура режимнары вакытында саклауны һәм аларны ваклап сату сәүдә шелтәренә озатуны таләп итә торган продуктларны саклау өчен билгеләнгән. Склад бинасының гомуми мәйданы 17 000 квадрат метр. Аның төзелеше 2019 елда башланган иде. Төзелеш белән танылган Romex Кубань фирмасы шөгыльләнде. Әлеге склад якын тирәдә урнашкан 600 кибетне хезмәтләндерәчәк. Моннан тыш 269 яңа эш урыны булдырылачак. Логистик үзәкнең тантаналы ачылышында Татарстан премьер-министры Алексей Песошин катнашты. Башланыр өчен барлык кунаклар да шелтәрдә тәкъдим ителгән продуктларны дегустацияләп аша уздырды. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, бу республика шул исәптән Алабуга җитештерүчеләренең продукцияләре дә. Добрый день. Попробуйте конфеты от кондитерской фабрики Эссен и также соусы Махеев. Дегустация һәм кечкенә генә экскурсиядан соң кунакларга кибетләрдә кулланачак киләчәк технологияләре белән видеоролик күрсәтелде. Ул гына да түгел, электр төягечләрдә халык бию дә башкарылды. Шулай ук шунысында билгеләп үтәргә кирәк, үзәк төзелешендә моно шәһәрләрне үстерү фонды зур ярдәм күрсәткән. Бу Татарстан территориясендә X5 Retail Groupның икенче күпләп бүлү үзәге инде. Беренчесе 2019 елда Яшел Үзәндә төзелде. Республика хөкүмәтендә бу проектларны гамәлгә ашыру Татарстан предприятиеләре белән хезмәттәшлеккә өстәмә импульс бирәчәк дип ышаналар. Гөлназгани, Максим Бигашев, Араш Шәһәрләмов, Атна яңалыклары. Әйтергә кирәк, бу атнада Алабугада бер юлы берничә яңа объект ачылды. Шуларның берсе Әйләнгеш шоссе адресында урнашкан НЭК заводы. Биредә югары ныклы чуеннан куеп ясалган әйберләр җитештерү өчен яңа автоматлаштырылган формовка линиясе эшләп китте. Шушы көннәрдә ачылган тагын бер объект Тойма урамында урнашкан Нур мәчетенең яңа бинасы. Шәһәр мөселманнары өчен бәйрәм чарасында Татарстан мөфтие Камил Самигуллин, район имам мөхтәсибе Хәлим Шәмсетдинов, Рөстәм Нуриев, республиканың башка район имамнары һәм мәхәллә халкы катнашты. Яңа мәчет искесе урынына салынды. Искәртәм 90-нчы елларда Алабугада мәчет булмау сәбәпле элеккеге барак бинасында шуша Нур мәчетен ачалар. Ул дин вәкилләренә ширек гасыр буе хезмәт итә. Һәм менә 2 ел элек шәһәр җитәкчелеге аның урынына яңаны салу карарын кабул итә. Иң элек иске бинаның бер ягын сүтеп, шунда аш бүлмәсе, бәдрәф, дин дәресләрен өйрәнер өчен бүлмә ясыйлар. Аннан соң гыйбадәт кыла торган олы бүлмәне дә төзеп бетерәләр. Башлап ебәргәндә кассада 40 мең акча бар иде чамада. Уйлап карагыз, 40 мең акча белән мәчет төзеп ибәрергә ни күч кирәк. Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте, Аллаһ Тәгалә башлап ибәрә, башлады. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән җыя башладык акча. Сибирдән алып Парижгә хәтле барып җиттек җәмәгать. Кардәшләр, танышлар, белешләр, шулай итеп кем 10 мең, кем 30 мең, кем 40 мең, кем 50 мең, сукыр әбиләр 50 мең акча бирделәр җәмәгать. Аллаһның рәхмәте ясын иде. Bir мәял моны эшләп торганыбызда bir кеше гәүдәле генә кеше керде. Мин анарга кирәк иде, әйдәгез, дуга кыйбы бәрәм, күп кулында акча. Акчасын йитмәдем дә, мәйтәм, нет, мне ничего не надо дим. Тышка чыккач, мәйтәм, вы кто будете? Я ди отец Сергей ди. Җәмәгать, отец Сергей ди. Я сейчас, правда, не работаю, на пенсии ди. Я пришел вам помочь. Я вижу, как вы хорошо работаете. Җәмәгать, күздән яшь килә ди. Уйлап карасам, христиан динидәге топ килеп, акча салып китте. Әйтергә кирәк, бүгенге көндә районда эшләп килүче 10 мәчет бар. Тагын 2 авыл җирлегендә мәчет төзелешләре дәвам итә. Бу Поспелово һәм Гари авыллары. Шулай ук сентябрь башында Ихсан мәктәбен ачу планлаштырыла. Алабугалылар ТАССРның 100 еллыгы әләме эстафетасын кабул итте. ТАССРның 100 еллыгына багышланган эстафета быелның 30 гыйнварында Бурятиядә башланды һәм ниһаять безнең шәһәргә дә килеп җитте. Шулай итеп, республика халкы Татарстан үзенең 100 еллыгына Россия төбәкләрендә лидерлар исемлегендә булган өчен рәхмәтен белдерде.
Алабугада әлем 11 ноктада булды. Ул үзенең шәһәр буйлап сәяхәтен Алабуганың искелешеннән башлап, Алабуга айрым икътисади зонасында тәмамлады. Исегезгә төшерәбез, бер гасырлык юбилейга багышланган эстафета бу елның 30 гыйнварында Бурятиядә старт алды. Әлемгә Россиянең 69 субъекты, анда татар автономияләре, шулай ук Татарстан районнары һәм шәһәрләре герблары төшерелгән. Алабугалылар юбилей флагын айрым кулаш белән каршы алды. Мәсәлән, мәдәният көллияте студентлары моның өчен махсус милли костюмнар кигәннәр иде. Әлем корыда да, суда да булды. Менә бусы Чебурашка парка биредә төп чара узды. Флагны тантаналы рәвештә район башлыгы урынбасары Зөлфия Сымга-Туллинага тапшырдылар. Әлемгә ул Алабуга районы гербының рәсеме төшерелгән билге беркетте. Чарада катнашучыларга мөрәҗәгать итеп ул бүгенге акциянең аеруча тарихи әһәмиятен билгеләп үтте. Биредә үк мәктәпкә җыенырга ярдәм ит республика акциясе кысаларында портфельләр тапшыру тантанасы да узды. Мәктәп кирәк-яракларын 25 малай һәм кыз алды. Bugün siz bilim iline inşa adımlarınızı yapmışsınız. Bilim ilinde sizge yana dostlar tabarga, yana urler yalarga nasip olsun. Алабуга буйлап сәяхәтен юбилей флагы Алабуга айрым икътисади зонасында тәмамлады. Әлем республиканың барлык районнарында һәм шәһәрләрендә булып, Казанга кайтырга тиеш. 30 августта билгеләп үтелүче республика көнендә эстафетаның финал чарасы уза. Аннан соң флаг башкаланың милли музеенда үз урынын алачак. Гөлнара Салихова, Айрат Шәйгәлләмов, Атна яңалыклары. Рәхмәт сүзләрен иген кырларында тир түгеп хезмәт иткән комбайнчыларыбыз да ишетте. Алабуга районында 2020 елы урып җыю кампаниясе алдынгыларын бүләкләделәр. Иң яхшы механизаторларны тәбрикләүдә Рөстәм Нуриев та катнашты. Барлыгы 14 комбайнчы һәм машина йөртүче мактау грамоталары һәм акчалата бүләк алды. Булар Яңа Юра, Шәхмәтҗанов, Алабуга икмәк кабул итү эшханәсе һәм Яшкыш агрофирмалары. Алдынгыларны бүләкләү урып җыю кампаниясе ахырына кадәр дәвам итәчәк. Әйтергә кирәк, бүгенгә бөртеклеләр 18 000 гектар майданнан җыеп алынган. Бу уңышның 80% дигән сүз. Игенешенең уңганалыгы, игенешенең хезмәт яме, игенешенең тырышлыгы кырларыннан күренә. Урып җыю кампаниясе алдынгыларын эш урыны артында, кырларында хөрмәтләделәр. Бу аңлашыла да, чөнки һәр минут кадерле. Һава торышы мөмкинлек биргән арада уңышны югалтуларсыз җыеп алырга тырышырга кирәк. Узган еллардагы кебек үк иң яхшы механизаторларны кызыксындыру максатыннан Алабуга районында урып җыю вакытында комбайнчыларга ярдәм итү чаралары эшләнгән. Беренче урын өчен Атнаның иң яхшы механизаторы 3000 сум, икенче урын өчен 2000 сум һәм өченче урын өчен 1000 сум акча ала. Благодарственным письмом руководители Елабужского муниципального района награждаются. Первое место Хамидуллин Тимур Ильдарович. Конкурста җиңүчеләрне ашлык күләме буенча билгелиләр. Мәсәлән, Яңа Юра агрофирмасы басуларында 1123 тонна ашлык суктырган Тимур Хамидуллин алдынгылыкка чыккан. Тырышам. 3-нче ел эшлим. Була. Азарт бар. Ертәңге биштән кичкенгә хәтлек эшлибез. Туктап тормыска тырышабыз инде. Урып җыю эшләре авырак, погода авырак, яңгыр ва. Сондыктан гына техника подвал итмәсә эшлибез Алла бирсә. Шотмысың менә? Шат инде, шат. Кутлаганнар өчен, улы кешеләр килеп бүләкләгән өчен. Алар өчен бик рәхмәт. Бу атнада барлыгы 14 механизатор бүләкләнде. Урып җыю кампаниясе вакытында мондый премияләрне 40 кеше алачак. Гөлнара Шәйгәлләмов, Атна яңалыклары. Урып җыю барган арада 4нче мәхәлләдә яшәүчеләр булачак ял итү урынына үз тәкъдимнәрен кертте. Алар Казан архитекторлары белән бергә Мәрҗани урамында төзеләчәк бульвар проекты турында тагын бер кат сөйләштеләр. Исегезгә төшерәбез, 4нче мәхәлләдә ял итү урыны төзелеше 2021 елга планлаштырылган. Территорияны төзекләндерү Татарстанның иҗтимагый киңлекләрен үстерү программасы нигезендә башкарылачак. Исегезгә төшерәбез, бу Казан архитекторларының 4нче мәхәллә халкы белән икенче очрашуы инде. Беренче мондай ачык фикер алышу 3 атналык узды. Ул чакта Алабугалылар архитекторларга булачак бульвар территориясен үстерү буенча үз карашларын тәкъдим иттеләр. Яңа ял урыны Мәрҗани урамында урнашачак. Очрашуга төрле яшьтәге халык килде. Алар арасында пенсионер Степан Губин да бар. Ул беренче очрашуда да булган. Алабугада 30 елдан артык яши икән инде һәм аңа үз мәхәлләсенең язмышы бер дә битараф түгел. Башта бит башлаганнар футбольный футбол басуыңына. Басу дип әйтәйин, басуында. Анда без бөтен каянлыкны алып мәктәпкә чаклай ясадык. Бөтен ниләрне уже бөтен благоустройствога. И менә 37нче домның янында тоже менә городской сквер монда килеп керде. То есть
захват бүтін орын электр бітірді. Міне бушлық орындар. Қолған стройкадан, нейден, бүтін нәрседен. Фонтан қоясылар келе болып шыбыртысыз. Ну, фонтанна екінші орын қара күшірек әдір. Мұнда ПТС-ның теплотрасса, мұнда газопровод бар. Коммуникацияны ағаш проект еткен. Анда көрерлер индалар. Қоя қабда, қоя жоқ. Есігізге төшерәбез, Казан архитекторлары 2 тикшерүне үткәргән. Шуларның берсе анкетлау формасында булган. Мәхәлләдә яшәүчеләр бульварда фонтан, велосипед юлы, эскәмияләр, яхшы яктырткычлар, балалар майданчыгын күрергә тели икән. Концепция нигезендә булачак бульвар территориясын 4 зонага балалар җыяу йөрү, велосипед зонасына, шулай ук гамаклар һәм ятаклар белән тыныч зонага бүлеп планлаштырыла. Мондый бульвар әйтик Казанда Фучик урамында да бар икән. Башта үз идеяләре белән кечкенә төркемнәрдә уртаклаштылар, алга таба аларны уртак фикер алышуда чыгардылар. Архитекторлар сүзләренчә, булачак бульвар территориясының уңай яклары агачлар һәм кибетләр күплеге, торак массив эчендә урнашуы. Иң мөһиме, территория һәр вакыт кояшлы. Минусларның берсе, халык телендә әйтсәк, кәҗә сукмаклары күп, яктырту, эскәмияләр юк. Территорияны төзекләндерү киләсе елга планлаштырылган. Эшләр Татарстанның иҗтимагый киңлекләрен үстерү программасын гамәлгә ашыру кысаларында алып барыла. Исегезгә төшерәбез, әлеге программа нигезендә Алабугада Чебурашка паркы яңартылды, автомобильчеләр урамында яңа сквер барлыкка килде. Гөлназ Ганер, Евгениятов, Атна яңалыклары. Шәһәр һәм районда бик күп эшләр башкарыла. Шулай да гел эшләп кенә булмый бит инде, азрак ял да итәргә кирәк. Иртәгә моның өчен менә дигән сәбәп бар. 30 август көнне Татарстанда Республика көне билгеләп үтелә. Бәйрәм уңаеннан Алабугада күп чаралар планлаштырылган. Бәйрәм чаралары көндезге 10-да Пионер һәм Гүләй паркында башлана. Сәгать 11-дә Мәдәният сарае каршында Тату Татарстан дигән бәйрәм уза. Александр бакчасында чара сәгать 4-тә башлана. Бәйрәм уңаеннан Алабугалыларны, бөтен Татарстан халкын, бөтен дөнья татар конгрессының Алабуга бүлеге җитәкчесе Гөлсинә Габдрахманова котлый. Хөрмәтле Татарстанлыларым, кадерле милләттәшләрем, мин сезне Татарстанның 100 еллык юбилее белән тәбрик итәсем килә, республика көне белән тәбрик итәсем килә. Бу безнең зур бәйрәмебез, безнең зур уңышларыбыз. Мин Татарстанда яшәүем белән бик бәхетле дип саныйм үземне. Чөнки мин үземнең төбәгемдә яшим. Үземнең телемдә сөйләшәм. Үз моңнарымны тыңлыйм. Бу зур бәхет. Моны мин бик тиз аңладым. Татарстан читкә китеп, төрле Рәсәйнең төрле шәһәрләрендә йөргән вакытта, чит илләрдә йөргән вакытта бу бик тә сиздерә. Шуңа күрә мин ял итеп кайтканнан соң төрле төбәкләрдә үземнең Казаныма кайткач, рәхәтләнеп, бер утырып елый идем. Сөенештән бу. Мин һәрбер кешегә үзенең төбәгендә яшәвен, үзенең телендә сөйләшеп яшәвен телим. Рәхмәт olsun. Бүгенгә менә шулар, барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин сезнең белән сау булашам, ялларыгыз матур үтсен. Автоцентр Елабуга – это любые виды обслуживания и ремонта автомобилей «Лада» и других марок. Успей купить по низкой ипотечной ставке 5,85% годовых квартиру в готовом доме от компании «Домкор». Новые дома от компании «Домкор» в микрорайоне 4-5 – это благоустроенные дворы, детские площадки и широкий выбор квартир с чистовой отделкой. Но самое главное… Мама, папа, что там строил? Здесь будет новая школа, а рядом детский сад. Она такая красивая. Я буду в ней учиться? Да, так здорово, что все рядом с нашим новым домом. Это развитая инфраструктура, детский сад,
новая полилингвальная школа и живописный сквер у дома. Подробности в Центре недвижимости «Дамкор», улица Автомобилистов, 9 или по телефону 582 10. Уважаемые елабужане, вы можете записаться на прием к специалисту пенсионного фонда на удобное для вас время по телефонам 074 796 70 или на сайте www.pfrf.ru. Пришло время менять резину. Но только в этот раз все будет быстрее и проще, чем обычно. Экономь свое время с интернет-магазином «Колеса даром». Все шины, диски и автотовары в одном месте. колесадаром.ру. Город Елабуга, проспект Нефтяников, дом 4. Телефон 8 987 238 51 11.